Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатина, алга таба кайбер темалар турында кыскача. Пычрак суда кыйыну. Орловка бисәсендә яшәүчеләр кыйып яуган яңгырдан соң барлыкка килгән зур күләүкләргә зарлана. Масштаблы һәм шактый катлаулы эшләр башкарасы бар. Яршалыда йортларны капиталь ремонтлау нинди этапта бара? Пычрак суда кыйыну. Орловка бисәсендә яшәүчеләр Орловска урамы буенча йөрү турында нәкъ менә шундый фикердә. Кыйып яуган яңгырдан соң бирдә даими рәвештә зур күләүкләр барлыкка килә. Күп кенә машина йөртүчеләр җирле юлларны урап чыгарга тырыша. Тулырак калдагы материалда. Собака, он бедная, да, вон, смотрите, куда залазит уже. Конуру тоже затопило. Вот вода стоит, видите, до сих пор. Этләргә генә түгел, кешеләргә дә ярдәм кирәк. Орловска урамында яшәүчеләр әйтүенчә, кыйып яуган яңгырдан соң су дәрәҗәсе 50 сантиметрга җитә. Җир участокларында су астында кала. Дом затопило, подполье, вода, везде вода. Это как лёжик, такие вода. Что делать? Яңгыр нәтиҗәләре белән су суырту өчен насослар ярдәмендә көрәшәләр. Шолы халка аңлатканча, явым төшем шул кадәр күп булган ки, аны җиңеп чыгу авыр. Өстәвенә юлда һәр вакыт пычрак һәм ком кала. Постоянно, то есть после дождей бывает вот такая ситуация. То есть в данный момент сейчас прямо вот как будто после наводнения. То есть асфальт должен быть в принципе достаточно чистый, но сейчас он весь как бы в песке, как ил. Вот. Поэтому и также затапливают. После каждого дождя, хорошего дождя, вот тут лужа метров 120, я даже измерил шагами, а когда хороший дождик, 150 метров лужа. Естественно, невозможно пройти по тротуарам из-за отсутствия ливневки. Потом насосы приходят, всю ночь качают, гудят, ну, грубо говоря, спать не дают. Орловска урамында яшәүчеләр сөйләвенчә, бу проблемага инде бер генә ел түгел. Һәр вакыт яңгырлар яисә кар эргән вакытта бу урынга гаять зур күләве хасил була. Су агып китәр өчен урыны юк, монда яңгыр канализациясе дә юк. Хәлне аңлату өчен бер шәһәр администрациясенә мөрәҗәгать иттек. На данный момент капитальный ремонт этой улицы в частном секторе не планируется. Отсутствует программа финансирования. Обустройство же ливневой канализации возможно только при капитальном ремонте. Киләсе елда финанслау чыганакларын билгеләячәкләр. Шул вакытта яңгыр канализациясын төзекләндерү мәсьәләсе дә каралачак дип хәбәр иттеләр мэриядә. Лилия Гатина, Тимур Сафронов, яңалыклар. Әгәр сезне берәр проблема борчыса, яки шатлыклы хәбәр җиткерәсегез килсә, безнең WhatsApp хезмәтенә мөрәҗәгать итегез. Фотосурәтләрегезне һәм видеоларыгызны 8939 311 31 31 телефоны буенча көтеп калабыз. Эшләр финиш сызыгында аппарат киңәшмәсе вакытында йортларга капиталь ремонт ясау темасында игътибарсыз калдырмадылар. Илья Зуев хәбәр иткәнчә, быел масштаблы һәм шактый катлаулы эшләр башкарасы бар. Тулырак хәбәрчебез сюжетында. Капиталь ремонт программасы буенча эшләр финиш сызыгында. Хәзерге вакытта үтәлеш 95%-ны тәшкил итә дип хәбәр итте башкарма комитет җитәкчесенең беренче урынбасары. На этой неделе основные виды работ мы завершим. У нас есть дома, которые проходили по дополнительной программе. Там срок увеличен до 1 сентября. Хәзерге вакытта түбә буенча эшләр 83%-ка, фасадлар буенча 91%-ка, җылылык белән тәэмин итү 94%-ка тәмамланган. Месяц сроку есть для того, чтобы все параметры были как по лифтам, 100%. За всеми этими процентами стоит благополучие людей. Җылыту сезонына килгәндә исә хәзерге вакытта йомгаклау этабы бара, алар барлыгы 6. У нас есть выявленные повреждения. Сейчас ими занимается Татэнерго, занимаются набережно-челнинские тепловые сети, устраняют эти повреждения. И будем подходить к заключительному этапу, чтобы уже быть готовыми к отопительному сезону. Шулай ук Илья Зуев хәбәр иткәнчә, быел техник яктан авыр башкарылучы шактый катлаулы һәм масштаблы эшләр бар. Әмма җитәкче ышандырганча материаллар һәм эшчеләр җитәрлек. Лилия Гатина, Сергей Вильданов, яңалыклар.
Васильев исемдәге Кама дәүләт автомеханика техникумы профессионалитет федераль проектына кірді. Студентлар келешекте эшкә урнашу турында борчылмаячак. Чөнки беренче курстан ук предприятиедә эшләячәкләр. Кабул итү комиссиясе актив рәвештә белгечлеккә абитуриентларны җыя. Лев Васильев исемдәге Кама дәүләт автомеханика техникумы быел 450 абитуриент җыя. Шуларның 125-е профессионалитет программасы кысаларында кабул ителә. Мастер по ремонту автомобилей. Я решил выбрать эту специальность, потому что раньше у меня дедушка работал автомехаником. Я хочу посвятить свою жизнь автомобилям и автомобилестроению полностью. Профессионалитет программасы буенча белгечлеккә укырга кергәндә шул предприятиеләре беренче курс студентлары белән килешү төзи. Аларга югары стипендияләр түлиләр, экскурсияләр оештыралар һәм һөнәргә кирип китәргә ярдәм итәләр. Алга таба эшкә урнашырга ярдәм күрсәтелә. 2024 елда техникум профессионалитет федераль проекты җиңүчесе булды. Программа кысаларында техникум 5 специальность буенча укуга документлар кабул итә. Программа буенча укырга кергәндә студент билгеле бер предприятиегә беркетелә һәм гарантияланган эш урыны ала. Шулай ук студентларга предприятиедән исемле стипендия булачак. Техникумны тәмамлагач студентлар предприятиедә 3 ел эшләргә тиеш. Көндезге бүлеккә документлар 15 августка кадәр тапшырыла, ә читтән торып 20 сентябрьгә кадәр. Абитуриентларны кабул итү эш көннәрендә иртәнге 8-дән кичке 6-га кадәр дәвам итә. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина, сезнең белән сау булашам, исән имин булыгыз. Успей заказать со скидкой от производителя до 50%. Пластиковые окна, натяжные потолки, обшивку и остекление балконов, входные и межкомнатные двери. Наш адрес: Новый город, 1815.